Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 17:07 йортының bir подъездында газны сүндергәннәр. Сәбәпләрен Гүзәл Габдуллина ачыклады. Паркны төзекләндерү эшләре дәвам итә. Татар театры өчен бинаны яңарту кайчан башланыр? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Шаулда татар телен өйрәнү буенча курслар дәвам итә. Курсларның төп максаты рус телле кешеләрне татарча сөйләшергә өйрәтү. 17:07 йортының bir подъезды газсыз калды. Гадәттән тыш хәл шәршәмбе көне яңа шәһәрдә килеп чыга. Йортта яшәүчеләр сүзләренә караганда, алар иртән үк газ исен сизгән, әмма махсус хезмәткә мөрәҗәгать итмәгән. Борчылыр өчен җитди сәбәпләр юк дип уйлаган. Әмма бу проблемага беркем дә игътибар итмәсә, зур фаҗига килеп чыгу мөмкинлеге булган. Урында Гүзәл Габдуллина булып кайтты. Татьяна Горбова газ исен иртәнге 9-лар тирәсендә сизеп алган, әмма зур игътибар бирмәгән, көн дәвамында иске чәйгән. Днем пришла дочка, старшая мне. В 3 часа дня пришла. Заходит, говорит: мама, у вас так воняет газом, дышать нечем. Ну опять мы сели с ней, сидим. Я говорю: ну никому не надо. И вот уже вечером младшая дочь у меня приходит ко мне, 15:08 где-то вечера уже было. Заходит: мама, у вас так воняет газом, давай быстрее вызывай службу. Газ хезмәтенә шәһәрдәшебез кичен генә шалтыраткан, 1 сәгать үткәч тә белгечләр килмәгән. Татьяна Горбова тагын бер тапкыр шалтыратып исләренә төшергән. Ярты сәгать үткәч кенә газ хезмәткәрләре килгән. Газ исе чыкканга бөтен подъездагы кранны ябып куйганнар. Иртән идарә итүче оешма хезмәткәрләре дә кушылган. Медига заявка бирделәр. Газ исе килә, паталарны сымайтты дип. Паталарны сымайт иттек. Алар кирип калдылар монда. Хәзер белгечләр проблеманы хәл итәләр, газны бүген бирергә тиешләр. МЧС хезмәткәрләре газ исе чыгуга белгечләр чакыртырга куша. Тиз арада 04 яки 112 номеры буенча шалтыратырга кирәк. Алар килгәнче махсус чаралар күрергә кирәк. При обнаружении запаха газа в квартире необходимо открыть окна, проветрить газ, затем закрыть газовый кран, электроприборы, которые нагревательные, обесточить. Свет, если был включен, не трогать, чтобы не было искры. Соңгы вакытта республикада газ җайланмалары куркынычсызлыгына зур игътибар бирелә. 6 февральдә республика президенты Зәйдәге чыгышында барлык хезмәтләргә әлеге сорауның мөһимлеге турында тагын бер кат искәртте. В последнее время мне докладывают о тех случаях, когда есть отравление угарным газом. Но каждую неделю у нас есть такие случаи. В Бугульме несколько раз было, вот Зеленодольске. Это говорит о том, что вот эти наши службы, управляющие компании, газовые службы, недостаточно жилищной инспекции обращают внимание. Это очень чревато, это жизнь людей. Я просил бы обратить внимание. Белгечләр газ агулануга яки шартлауга китерергә мөмкин дип кисәтә. Шуңа күрә куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Моңа бөтен күп катлы йортның иминлеге бәйле. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстанның Дәүләт Советы депутатлары ил территориясында борщевикны бетерү буенча дәүләт программасын эшләү мәсьәләсе буенча Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведевка мөрәҗәгать белән чыгачак. Мөрәҗәгатьнең асылы борщевикны куркыныч үсемлекләр төркеменә кертеп, дәүләт программасы эшләү һәм аны финанслаудан гыйбарәт. Үсемлек кешеләр һәм хайваннар өчен бик зарарлы булган аеруча куркыныч тиз аза. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматы буенча соңгы 2 елда 480 кеше пешу җәрәхәтләре алган. Россельхозцентр мәгълүматлары буенча 2017 елда илдә чүп үләне 51 мең гектар, 2018 елда 80 мең гектар мәйданда таралган. Татарстанда исә 2017 елда 109 гектар, ә узган 2018 елда 536 гектар җирдә ачыкланган. Борщевик республиканың 24 районында табылган. Зәй бистәсендәге элекке Гализей күңел ачу үзәге янындагы паркны төзекләндерү эшләре кышында дәвам итә. Шушы көннәрдә биредә атынгычлар эленгән яктыртылучы корылма урнаштырдылар. Әлегә утларын кушмаганнар, тик шулай да шәһәрдәшләр аны яратып өлгергән инде. Паркта утыргычлар да бар, яктырткыч баганалары да урнаштырылган. Реконструкциядән соң элекке Гализей бинасына Татар драма театры күчәргә тиеш. Проект эшләре төгәлләнү алдында дип белгечләр. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә.
Күргәнегезчә, баганалардан хәтта пленкаларны алырга да җитешмәгәннәр, ләкин шулай да кырылмай, ерактан ук халыкны үзенә җәлеп итеп тора. Бигрәк тә менә бу атынгычларда атынырга теләүчеләр шактый. Марат Бибишев исемендәге паркны төзекләндерү республика бюджеты хисабына алып барыла. Моның өчен 89 миллион сумнан артык акча бүленгән. Яңарту эшләре кышында тукталмый. Паркта yollarını big maturalattılar. Brusçatlar ve big yollarını maturatıp yasadılar. Skameykalar koydular. Mine dağanlar yasadılar ballarga. Mında balalar, kalyaskalar, bütünüsü de mında gül halık mında yeri. Bütün halık mında kile. Mında big motor. Төзекләндерү узган ел җәендә старт алды. Шул вакыт эчендә бирдә аллеялар ясадылар, тротуарлар булдырылды, яктырткыч баганалары урнаштырдылар. Мы ходим на фигурное катание вот сюда и замечаем, что здесь что-то такое интересное делается, преображается. Очень ждем лета, когда здесь все зацветет. С удовольствием, наверное, здесь будем останавливаться и гулять. Балаларны алып чыгабыз. Үзебез инде хәзер әбилә бит таяк белән җирибез, җыелышып таяк белән әйләнешеп кайтабыз. Безгә бик ошый монда. Бик зәпне инде ул теге шәһәргә санамыйлар иде инде. Хәзер менә көннән-көн моторларына үзебезнең дом янында бик мотор итеп ясадылар. Менә монда бик мотор biz bunlara bik siyindik. Шәһәрдәшләр генә түгел, Татар драма театры коллективы да Колизей бинасын төзекләндерүне көтә. Реконструкциядан соң театр бирегә күченәчәк. Директор Рашат Фәзрахманов әйтүенчә, проект эшләре төгәлләнү алдында. Безнең коллектив өчен, артистлар өчен һәм тамашачылар өчен бик күп мөмкинлекләр ачылачак. Аның инде сәхнәсе дә 10 метрлы диаметр белән түгәрәк сәхнә булачак. Артистлар өчен бөтен мөмкинлекләре булган гәрим бүлмәләре булачак. Аның 300 һәм 350 урынлы олы залы булачак. Әлегә театрда урыннар 2 тапкыр кимрәк. Бинаны төзекләндерү өчен финанслар март аенда бүленер дип көтелә. Лесенханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шалының Акмәчетендә татар теле курслары дәвам итә. Алар 6 айлык. Дәресләр атнага 1-2 тапкыры кичке якта узам. Уку апрель аенда зачет белән төгәлләнергә тиеш. Шәкертләр махсус дәреслек буенча шөгыльләнәләр. Курсларның төп максаты рус теле кешеләрне татарча сөйләшергә өйрәтү. Әмма кайбер укучылар моның белән генә шикләнмичә әдәби татар телен үзләштерергә һәм татарча китаплар укырга да исәпли. Мы здесь изучаем уже настоящий, так сказать, литературный татарский язык, вот, с правильным произношением, да, так сказать, язык Тукая. Вот, и хотелось бы, у меня вот мечта есть говорить, так сказать, профессионально на татарском языке, знать сложные профессиональные слова, читать литературу. 16 һәм 17 февральдә Чаллы шәһәр ипподромында Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдиновның Салават кубогына кышкы трек автомобиль ярышлары узачак. Ярышлар 1998 елдан бирле Чаллыда уза һәм һәр вакыт күп санда җанатарлар һәм тамашачылар җыя. Зачет 300 сеткага барачак, параллель рәвештә Россия кубогының һәм Россия чемпионатының 3-нче этаплары үткәреләчәк. Ярышлар 2 көн дәвамында узачак. 16 февральдә Россия милли кубогының зачет төркемендә беренче квалификация узышлары һәм төркемдәге төп узышлар старт ала. Тантаналы ачылыш 17 февральгә планлаштырылган, шуннан соң квалификация узышлары һәм Россия чемпионатының зачет төркеменең төп узышлары башланачак. Быел ярышлар КАМАЗның ярты гасырлык юбилеена багышланган. Бүгенге көндә автоузышлар Россиядә бердән-бер хәйри автомобиль ярышлары булып тора. Барлык приз фонды Чаллы балалар йортына җибәреләчәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Девятого и 10 февраля в ТЦ «Арзан» обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт. Санаторий Шифаласу Ижминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф.